Хәерле кич, менә бик яхшы җыелдык. Бүген безнең 6-нчы ифтар. Кичә менә муфтиятта булдык, бик яхшы. Кеше күп булды. Без кичә башкорт студентларын чакырдык, яшьләрне, и кичә тюркский халыклар булды инде. Без аны традиция буенча тюркский халыкларга, башкорт студентларга тоже бер ифтар үткәрәбез. Ondan sonra менә безнең программада Мурзы чакырабыз инде. И кичәге булган җирдә менә без инде сөйләшеп куйдык. Илнур хәзрәт 3 числа инде 3 апрельдә шунда җыелабыз. Менә вот. Значит, бүген нәрсә инде шул сораулар булса, менә Илнур хәзрәт бик теге монда булды, бер 3 көнлек бик күп сораулар бирдегез. Бөтенсенә җавап бирде ул, дөрес иттереп. Шуңар сезгә бүген тагы сүз ничек менә җаваплар, сораулар әзерләгез. Шуй да сезгә сүз. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Şuşa bizning endi менә Ramazan şerif ayыбызның да көннәре, санаулы көннәре бик тиз үтеп бара. Аллаһның рәхмәте белән шушы уразаларыбызны да дәвам итәбез, тотабыз. Һәм төрле җирләрдә бигрәк тә инде шушы Мәскәү шәһәрендә, Мәскәү бит инде бик зур шәһәр буларак, төрле җирдә бүгенге көндә мусламаннар күбрәк ифтар мәҗлесләрен үткәрергә тырышалар. Чөнки шушы Рамазан шәриф аендагы булган әҗр савапны аңлаган кеше ул инде күбрәк шушы мөмкинчелек белән, татар теленә әйткәндә, форсат белән кулланырга тырыша. Менә шушы форсат ул һәрбер кешегә бирелми һәм һәрбер вакытта булмый бит ул. Рамазан ае килеп һәм китүе дә бар аның. Шушы Рамазан ае килгән вакытта Мөмин бәндә, мин быелны иншалла ураза тотам, ифтарлар кылдырам дигән вакытта карап өлгермисең дә һәм Рамазан ае да үтеп китә. Һәм кызганычка каршы кемдер бу айда инде шушы форсат белән кулланып өлгерә, кемдер инде куллана алмый. Менә беләсезме, безнең шушы Рамазан ае килгәч бик күп хәзрәтләрдән һәм бик күп җирләрдә вагазлар ишетергә туры килә тәүбә турында. Менә безнең Рамазан аенда бик күп тәүбә турында ишетергә туры килә. Тәүбә, нәтиҗәсен ул тәүбә. Менә кеше кайчан үзенең гынахларын уйлап, фикерләп, Аллаһ Тәгаләдән гынахлары өчен гафу сорарга тотына, менә шушы инде тәүбә була. Кайчан biz bilәбез шушы тарихыбызда Юнус алейхиссәламның кыссасы. Юнус алейхиссәлам нәрсә белән данлыклы булды, нәрсә белән танылды? Юнус алейхиссәламны балык йотты. Һәм ул балыкның карны эчендә бер атна буе ашсыз, сусыз торды, яшәде. Әлбәттә, гаҗәп әйбер. Бу әйбергә бер яктан ышанырга кыен, ләкин икенче яктан Аллаһ Тәгалә һәрбер пәйгамбәрне үзенең бер сынавы белән сынады. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмдә Адәм баласына ышанырга авыррак булган бер хәлдә булып кайтты, Ми'раж кичәсендә булды. Ибраһим алейхиссәлам ут эченә төшеп, ут эчендә җәннәтнең бер бакчасында булган кебек бер бакчада торды. Һәм Юнус алейхиссәламгә дә шушылай Аллаһ Тәгалә тормышын арттырып биреп, балыкның карны эчендә бер атна буе 7 көн һәм 7 көн торды. Бу кыссада да нинди бер хәл бар? Нинди хәл бар? Юнус алейхиссәлам бер дуа кылды. Бер атна буе һәр вакыт бүтән берәйбер эшләмәде, берәйбер сөйләмәде, бер дуа кылды. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez-zalimin. Qaragыз. Ничә сәгать бар? Көндә ничә сәгать бар? Сәгатьтә ничә минут бар? Ләкин бер туктаусыз Юнус алейхиссәлам шушы дуаны кабатлады. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez-zalimin. La ilahe illa ente. Синнән башка илаһ юк дип Юнус алейхиссәлам әйтте. Әнтә субханәкә, һәм син һәр бер кимчелектән пак. Менә без Аллаһ Тәгаләгә шанган вакытта ничек шанабыз? Субханаллаһ дип зикр кылабыз һәр бер намазда.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah namazdansın. Hatta namaz içinde Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel A'la, rukuh vakatında, secde vakatında her vakit kavatlıyız. Subhanallah degen sözünü. Ne seni anlata? Allah Teala her bir kimçilikten pak. Yani Allah Teala'da təni yok. Ol aşamı, ol içmi, ol yıklamı. Allah Teala bir kimge hem bir nersege muhtaç değil. Yani yaratılgan tenlerde, yaratılgan halıkta hem bütün canlılıkta bulgan bütün sıfat Allah Teala tiyişli değil. Allah Teala her bir kimçilikten pak degen eybirini anlata. Ente subhaneke hem Yunus Aleyhisselam'a sadide sin ey Allah'ım her bir kimçilikten paksın. Hem min sana muhtacımın. İnni kuntu minel zalimin. Min özüme zulüm kılganlardan buldum. Yani min özüme zarar getirdim. Bizning sözge takdim etsen, tercüme kılsan, ya Rabbi, min hata kıldım, meni gafu et. Min hata kıldım, meni gafu et. Lakin de şuşu Yunus Aleyhisselam duası matur bulgan dua bilen, zikir bilen şuşlay dua kıldı. Hem nerse Yunus Aleyhisselam'ını Allah Teala'nın emri boyunca şuşu balık karnından çıkardı. Şuşu tırmıştagı bulgan hal Yunus Aleyhisselam'ın halindagi eyberden biz nerse anlay alabız. Buna nindigine hal bulmasın, nindigine yalgışlık bulmasın, nindigine ağırlık bulmasın, nindigine tırmıştagı tege kıyınlık kilmesin. Eğer de adam balasının tilinde şuşu dua bulsa, Allah Teala ağırlıktan çıkarga yerden itir. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem nerse dedi? Eğer de dedi Yunus aleyhisselam şuşu duanı davamlı bulmasa, kıyamet gününe hatlik onun balıkның karnında bulur idi dedi. Yani bir kişi dua iken kıskağına, lakin bir kişi dua Allah Teala'nın gafur sırav duası. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minel zalimin. Çünkü biz bilemiz adam balaları, biz bütün biz adam balaları ol günahka günah kıla ala turgan zatlar biz. Biz bütün biz günahlı. Günahsız kişi yoktur. Eğer de kişi eytse benim günahım yok dese, ol günah kıluşu bulur şuşu söz eytüğü bilen. Mesela bar kişiler kimne tege dinge indiysin, eytesin, eyde meşitke, eyde namaz okuyuz, eyde tevbe kılabız, eyde uraza tutabız. Eğer kişiden işitsen, benim bir günahım yok, meşitke bir günah işlegen kişigine bara bit, min bir günahsız dese, elbette bu kişi eli kübeybirini anlamagan. İmanның şartların anlay almagan, İslamның nigizlerin anlay almagan. Hatta qarağız dünya yüzünde Allah Teala tarafından Cebrail aleyhisselam aşağı bilgiledi hem Cebrail aleyhisselam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e haber verdi. 10 kişi dünya yüzünde 10 sahabe cennet bilen siyindirildi. 10 sahabe yaşayan vakitte cennet bilen siyindirildi. Bu sahabeler namazlarını kaldırdılar mı? Kaldırmadılar. Kirisince alar tağında nıgırak namaz okuşu buldular. Urazalarını kaldırmadılar. Kirisince kübrek uraza tutuşu buldular. Cennet bilen siyingen bendeler alar indi menemin buldu bitti cennetlik indi deyip tuktalmadılar. Kirisince tağında nıgırak tırışırga tutundular. Tağında kübrek Allah-u Teala şükrene kılırga tutundular. Kübrek de tövbe kılırga tutundular. Mine min sizge şuşunday bir tırmıştaga bulgan halini silegan idim, tağın da silep ötesim kile. Mının turunda şuşunday anlaw bire turgan şunday bir kızganış hal bar. Gailede bir babay ol özünün iki malayı var iken, hem şuşu iki malayın terbiyelegen vakitta, balaların üstirgen vakitta, Mının ılı malayı her vakitte
әтисе әйткән сүзләренә каршы килүче иде. Бәләкәй малайы, тепшек малайы инде әйткән бөтен әтисенең сүзләренә колак салып, һәр вакыт әйткән сүзләрен эшләргә тырыша иде. Һәм көннең бер көнендә олы малайы әтисе янына килә дә әйтә: "Эй әтием" ди. "Менә син бит инде картайдың" ди. "Бер вакыт барыбер үләсең бит инде" ди. "Бу дөньядан китәсең бит инде, сине күмәбез" ди. "Менә синең ике малайың бар, мин һәм минем кеше энекәшем. Без икәү генә, синең менә шушы тезегән йортларың, малларың, кәсепләрең, акчаларың барыбер безгә кала инде. Мин әле менә хәзерге вакытта шушы ярты өлешемне алып, синнән китәсем килә" дип шушындай хәбәр бирә. Карагыз, әти кешегә нинди авыр хәл. Гомер буе вакытын сарыф иткән, малын сарыф иткән, исәнлеген сарыф иткән, баласы өчен, баласы әле әтисе тере килеш күмгән малайы килә дә әтисеннән шундый сорау белән, шундый сүзләр белән, теге урысча әйтмеши, шундый неуважение, шундый хөрмәтсезлек белән бит әтисенә әйтә: "Миңа бир инде шушы акчаларымны, һәм мин чыгып китәм" дип әйтә. Әтисенең бу йөрәгенә бер ук кебек, бер пычак кебек киреп кадалган вакытта, әтисе шушы малаена акчаларын бирә дә, бу малайы чыгып китә. Еллар үтә, гомер үтә. Көннең бер көнендә бу бабай инде бу олы кешегә бер хат килеп төшә. Бу хатны ача да укый: "Эй хөрмәтле әтием, бу синең олы малайың. Исеңдәме, мин сине шушылай үпкәләтеп, шушындый авыр сүзләр сөйләп чыгып киткән идем. Менә шушы тормыш миңа күп әйберне күземне ачты, күрсәтте. Мин күп әйберне аңладым. Рәхим итеп синнән гафуымны сорыйсым килә. Синең гафуыңны аласым килә. Әгәр дә син мине гафу итә алсаң, әлбәттә аңлыйм. Мин шушы сүзләрем белән, шушы үземнең шушындый эшләрем белән сиңа бик күп авырлыклар китердем. Ләкин дә әгәр дә син мине гафу итә алсаң, мин килердем кырыеңа, яныңа кайтып, сине кочаклап, сиңа карап, синдән гафу сорар идем һәм синең ризалыгыңны алыр идем" дип шушындый хат яза. Бу әти кеше инде шатлыгы белән сикереп тора, кеше малай янына килә дә әйтә: "Эй балам" ди, "абыең кайта, әйдә менә теге безнең бер үгезебез бар, шушы үгезне шал, курбан ит, әйдә мәҗлис корабыз, күршеләрне чакырабыз, туганнарны җыябыз, олы малаем кайта, абыең кайта, әйдә шулай эшлибез" дип әйтеп куя. Һәм кеше малайы әйтә: "Туктале әтием" ди. "Гафу ит" ди. "Менә гомер буе минем абыем сиңа гел каршы килә иде, һәм идән чыгып китте, ярты малыңны алып чыгып китте, син моңа бер каршы әйтмәдең. Мин һәр вакытта синең сөйләгән сүзләреңә колак салып, әйткән сүзләреңне эшләп, һәр вакыт синең сүзеңнән чыкмыйча шулай яшәдем. Хәзер шушы сине үпкәләтеп чыгып киткән абыема син үгез чалдырасың, миңа бер мәртәбәдә хәтта сарык та чалдырганың юк" дип әйтә. Бераз инде теге көннәшә. "Ничексең булай" ди. "Аңламыйм" ди әти ди. "Ничексең булай" ди. "Менә миңа ди бер мәртәбәдә шушындай мәҗлистә җыйганың юк" ди. "Аны ди шушылай үгез чалдыртып каршы алырга әйтәсең" ди. Һәм бу бабай әти кеше инде малайын килеп кочаклый да әйтә: "Эй балам" ди, "сиңа әти булырга кирәк. Әти булгач мине аңларсың" ди. "Менә кайчан син әти үзең әти булгачсың" ди, "мине аңларсың" ди. Менә җәмәгать, әти әнигә бит баласы нинди авыр хәлдә булса да, нинди кыенлыкта булса да, авыр сүзләр әйтсә дә, ул бала булып кала икән. Бала әти әнигә картайган көнендә дә үсеп бетсә дә, ул барыбер бала булып кала. Чөнки Аллаһ Тәгалә әти әнинең күңеленә үзенең рәхмәтенең өлешен куйды. Һәм шушы рәхмәт белән әти әни балаларын тәрбияли, карый, ихтирамлык күрсәтә. Үзләренең йокысы да булмаса, әни күбрәк тә инде әни кеше,
йокысын күрми, ризыгын аша бетерми, баласы сау-сәламәт булсын иде, ашаган булсын иде, исән-сау булсын иде, ширләмәсен иде, бәла каза күрмәсен иде, һәр вакытта тырыша. Бөтен күбрәк тә әти-әнигә караганда да әни кеше инде үзенең җанын да бирергә риза үзенең баласы өчен. Хәтта теге малын гына түгел, җанын да бирер иде. Баласы гына сау-сәламәт булсын, баласы гына шатлыклы, бәхетле тормышта яшәсен өчен. Бу тормыштагы хәл белән нәрсәне әйтәсе килде? Менә әти-әни риза була, баласы тәүбәләнеп, гафу сорап, эй әтием, эй әнием, мин шундый авырлыклар сиңа китердем, мине гафу ит инде дисә, нинди генә әти-әни булмасын, гафу итә баласын. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә дә, әгәр дә Аллаһ Тәгаләгә кайтып, адәм баласы тәүбә кылып, Аллаһ Тәгаләдән гафу сораса, ялварса, я Рабби, мин аңладым, хаталарым күп, гынахларым күп, ялгышлыкларым күп. Менә шушы хәтлек яшьлегем белән шундый хаталарым эшләдем, шундый гынахларым эшләдем дип тәүбә кылса ихлас күңеле белән, Аллаһ Тәгалә гафу итер. Нигә? Чөнки бу дөньяда Аллаһ Тәгалә мисалын күрсәтте. Әти-әни белән балалар арасында. Әгәр дә бала әти-әнисеннән гафу сораса, әти-әни гафу итә. Шушылай ук та Аллаһның кыллары Аллаһ Тәгаләдән гафу сораса, тәүбәләнсә, Аллаһ Тәгалә көтеп тора икән. Хәтта ничек көтеп тора? Әгәр дә бик күп хәдисләрдә китерелә, Аллаһ Тәгалә шатлана ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә шатлана дигән сүз, Аллаһ Тәгалә риза була икән. Аллаһ Тәгалә көтеп тора икән үзенең кылларының тәүбәләрендән. Кайчан аның Аллаһ Тәгаләгә иманга килгән бәндәләр Аллаһ Тәгаләдән гафу сорыйлар. Шуңа күрә дә инде менә Рамазан шәриф айыбыз безнең ул шундый айдыр, кая һәр бер көнендә, һәр бер төнендә тәүбә белән һәм гафу белән тулган көннәр. Һәм Аллаһ Тәгалә көн сайын җәһәннәм газабына барган бәндәләрен гафу итәргә көтеп тора икән. Кемне гафу итәргә дип көтеп тора икән. Һәм шуңа күрә дә инде менә Рамазан шәриф айыбызның, Рамазанның уразасы шул хәтлек кыйммәтле, шул хәтлек кадерле, моны бернинди акчага да, бернинди кәсеп кенә сатып алып булмый икән. Чөнки Рамазан аенда эшләгән изгелекләр калган айларда, калган көннәрдә чагыштырган вакытта фарз гамәлләренә менә икән. Фарз гамәл кылган вакытта 70 мәртәбә арта икән. Һәм шуңа күрә дә инде шушы Рамазан аен күп вакытта безнең галимнәр, безнең олы шушы мөҗтәһидләр һәм дә инде олы кешеләр һәр вакытта Рамазан айларын бик зур диккать белән көтеп торганнар. Кайчан ул шушы Рамазан ае килеп җитә. Һәм Рамазан аенда беләбез, без Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның аның теге бер ние бар иде, ул бик юмарт иде. Сахабалар нәрсә дияләр иде? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бик юмарт иде, ләкин Рамазан аенда ул тагын да юмартлана иде, тагын да ул ныграк юмарт була иде, чөнки Рамазан аенда ул күп әйберне тагын да күрергә тотына иде. Чөнки Рамазан аенда җәннәт капкалары ачык, җәһәннәм капкалары ябык булган ай. Һәм Җабраил алейхиссалам белән ул очрашып, Кур'ан укый иде. Менә шушы Кур'ан укыганнан соң аның күңеле тагын да йомшара иде. Тагын да йомшарып, ул күбрәк юмартлыгын күрсәтергә тотына иде. Үзенең мисалы белән бүтән кешеләр дә моны кабатласын, күрсеннәр. Шуңа күрә дә инде менә безнең шушы Рамазан аенда кылган ифтарларыбыз тагын да башка бер хәл белән безгә күренә, һәм Рамазан ифтарындан да әҗер саваплырак мәҗлис юк икәнлеген без аңлыйбыз. Аллаһ Тәгалә разый булсын, әҗер савапларын шушы ифтар мәҗлисенә үзләренең кәсепләрдән керткән бәндәләргә инде әҗер савапларын насыйп итсен иншаллаһ.